Менә Америкада сез карасагыз, анда вообще, анда ничек кенә кыланып бетмиләр, даже менә минем өчен. Язучыдыр. Менә гомумән анда иҗади кешеләр, алар бөтенләй прям полная свобода дип әйтим инде. Беләсезме, татар халкында алар куркалар сексуаль дигән сүздән. Менә прям уйлап карасаң бит, ул бит инде менә башлангыч кешеләргә нәрсә гомумән җан бирә, тормыш бирә дип әйтим бит инде. Шул бит инде этәрә гомумән бөтен тормыш. Менә булай эшләргә кирәк, менә моны эшләргә ярамый. Мин һәр вакытта да сорау бирәм. Нишләп ярамый? Менә нишләп мин китаплар бик күп укыдым, менә психология буенча, бик күп религияләр буенча. Гомумән һәрбер кешенең үз юлы һәм менә кешеләргә үз-үзләре турында күбрәк уйларга кирәк.